Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Ярмалар, май, куертылган сөт һәм башкалар. Яршаулы дәүләт педагогика университеты студентлары һәм укытучылары Лисичанск халкы өчен гуманитар ярдәм җыя. Медиклар исәбендә тагын бер уңышлы операция. Яршаулы онкологлары 10 килограммлы зур шишне алган. 10 сәнгать мәктәбеннән 400-дән артык укытучы һәм исәпкә тагын 3000 җиңү уңышы. Яршаулыда иң яхшы мәгариф өлкәсе хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Ярмалар, май, куертылган сөт һәм башкалары бу Яршаулы дәүләт педагогика университеты студентлары һәм укытучылары җыйган әйберләр. Гуманитар ярдәм Лисичанск халкы өчен каралган. Луганск халык республикасының иң зур шәһәрләренең берсенә кайчан җибәреләчәк һәм тагын кемнәргә ярдәм күрсәтеләчәк? Сорауларга җавапларны безнең материалда табып була. Дарья Даншина көнбагыш майын тартмаларга сала. Барысы да ышанычлы, яхшылап түргәкләнгән булырга тиеш, ди ул. Бу гуманитар ярдәм Лисичанск халкы өчен җыелган. Когда появилась возможность помочь людям, которые сегодня оказались в трудной жизненной ситуации, мы, естественно, в кратчайшие сроки начали собирать эту помощь. Акцияга Яршаулы дәүләт педагогика университеты укытучылары һәм студентлары да кушылды. Без мондый акцияларда һәрбер вакытта булышырга тырышып торабыз. Кешегә авыр хәлендә булышырга бу бик улы әйбәтлек дип уйлыйм бу гомердә. Безнең югары белем бирү йортында шундый акциялар үтеп бара. Без хәзер һәрбер авыр хәлдә булган кешеләр өчен булышырга тырышабыз. Моның өчен бары тик 5 көн кирәк булган. Лисичанск шәһәрендә яшәүчеләргә бозылмый торган продуктлар җыелган. 180 литр май, 250 төрелгән чәй, 200 банка куертылган сөт, 70 килограмм макарон, 35 дәнә балык һәм ит консервалары һәм башкалар. Кроме того, мы собрали также теплые носки для наших мобилизованных солдат и надеемся на то, что наша гуманитарная помощь окажет какое-то содействие, в том числе и в поддержке наших солдат на данной территории. Сегодня машина отправляется в Казань, а завтра утром, 4 октября, сформированная колонна с гуманитарным грузом уже будет направлена из города Казани в Луганскую Народную Республику. Яршаулыдан Лисичанскига 600 килограмм азык-төлек һәм җылы әйберләр җибәрелгән. Һәм бу соңгы акция түгел. Яршаулы дәүләт педагогика университеты студентлары һәм укытучылары киләчәктә дә Луганск халык республикасы халкына ярдәм итәргә планлаштыралар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезнең бер торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Медиклар исәбендә тагын бер уңышлы операция. Ул онкодиспансерның Яршаулы филиалында узды. Онкологлар заманча җиһазлар һәм компетентлы табиблар ярдәмендә 10 килограммлы зур шишне алдылар. Операция уңышлы үтте. Хәзер пациент реабилитация курсын уза, ләкин аның тормышы һәм сәламәтлеге өчен куркыныч янамый. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Операция өстәлендә 54 яшьлек пациент тикшерү барышында гинеколог хатын-кызның эче зураюын билгеләп үткән. Шиш тиз үскән һәм эчке органнарга басым ясаган. Табиблар Менделеевскида яшәүчене Чаллы онкодиспансерына җибәргән. При обследовании было выявлено опухоль левой почки больших размеров и саркомоподобные изменения окружающей клетчатки этой почки. Во время операции было принято решение удалить все образование единым комплексом, что составило довольно такую продолжительную операцию, порядка 3-4 часов. Элегрәк Менделеевскида яшәүче ханым бер операция кичергән инде. Табиблар аналыктан тавык йомыркасы зурлыгында миоманы алган. Икенче вакытында югары технология җиһазлар һәм онкологларның профессионаллыгы аркасында 10 килограммга якын авырлыктагы шишне уңышлы алуга ирешәләр. Операция, естественно, всегда имеет определенные сложности, но мы к этим сложностям готовимся, предварительно смотрим все снимки, КТ, МРТ, для того, чтобы потенциальные опасности и риски выяснить. Поэтому операция прошла штатно, без каких-то особенностей, просто достаточно продолжительно по времени, без значимой кровопотери.
Берничә көннән пациент өенә җибәрелә. Хәзер аңа озак вакытлы тернәкләнү кирәк. Табиблар ел саен профилактик тикшерүне узуның мөһимлеген искә төшерәләр. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Пенсия нәрсәдән туплана һәм бүген аны җыярга кирәкме? Бу һәм башка сорауларга бүген пенсия фонды белгечләре җавап бирде. Тыңлаучылар мәктәпкәчә яшьтәге балалар һәм студентлар пенсия грамотлыгы көнендә беренче лекцияләрне Одымнар билингваль гимназиясында укыдылар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Партиялар һәм кабинетлар урынына актлар залым укытучылар ролендә пенсия фонды хезмәткәрләре нәкъ менә шундый шартларда Одымнар билингваль гимназиясе укучылары өчен лекция үткәрелде. Ел саен пенсия фонды укучы яшьләр белән бердәм грамотлык көне үткәрә, бүгенге көндә искәрмә түгел. В рамках которого специалисты пенсионного фонда встречаются с учащимися образовательных учреждений и рассказывают им о том, что такое пенсионные права, как они формируются, о важности белой заработной платы и о том, что необходимо заботиться о будущей пенсии с молоду. Лекцияләрдә алынган белемнәрдән тыш мәктәп укучыларына һәм студентларның киләчәк пенсияләр турында укыту пособиесе һәм мәктәп укучыларына пенсияләр турында интернет-ресурс ярдәмендә мөстәкыйль дәресләр өчен дә мөмкинлек барлыкка киләчәк. Думаю, на этом уроке будет что-то очень интересное, так как это очень важная тема, которая пригодится нам в будущем. Возможно, я когда-нибудь воспользуюсь этой информацией и буду с радостью вспоминать о том, что мне уже рассказали об этом в 8 классе. Была проведена очень интересная лекция. Много информации было полезно, я считаю, для нас всех. Как проверять, не обманул ли тебя твой работодатель, чтобы все вот эти вот, чтобы пенсия у тебя была больше. Все это надо проверять. Ел ахырына кадәр барлык мәктәпләрне дә кылычлау планлаштырыла. Бу эштә пенсия фонды лекторлары гына түгел, класс җитәкчеләре дә катнашачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. 10 сәнгать мәктәбеннән 400-дән артык укытучы һәм исәпкә тагын 3000 җиңү уңышы мәгариф өлкәсенә катнашып булган һәркем 5 октябрьдә үз һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Яршалыда традиция буенча бу тармакның иң яхшы хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Анда башкарма комитет җитәкчесе урынбасары, шулай ук шәһәрнең мәдәният идарәсе җитәкчесе Румил Карамиев катнашты. Чарадан иң якты кадрлары безнең телекамера объективына да эләкте. Диана Пацкичева 7 яшьтән музыка белән шөгыльләнә. Кайчандыр ул үзе дә Салих Сайдашев исемендәге 6-нчы балалар музыка мәктәбендә укыган, ә хәзер ширек гасырдан артык үз учреждениесендә укыта. Концертмейстер сүзләренчә, балалар белән эшләү үзе бер рәхәт. Они дарят незабываемые эмоции и, конечно, свою энергетику детскую. Поэтому все педагоги, которые работают с детьми, мне кажется, они все очень молодые, всегда душой, и телом. Конечно, я чувствую гордость за свою профессию и очень горда за тех ребят, которые достигли больших успехов. Я очень благодарна и своему коллективу, который со мной, и своим ребятам, благодаря которым я достигаю тоже успехов. Спасибо большое всем. Яршалда 10 сәнгать мәктәбе баранда 400-дән артык педагог укытан. Узган ел шәһәргә 4000-нән артык укучы 3000-гә якын җиңүләр алып килде. Һәм барысы да укытучыларның зур хезмәте аркасында. Без укытучыларга озын гомер, тазалык, саулык һәм шулай ук мотор яшәргә. Мин бүтән укытучыларны котлыйм бәйрәм белән, уңышлар, сәламәтлек котлыйм. Мин бик шат. Педагогик состав һәм укучыларны шәһәр җитәкчеләре котлады, ә иҗат коллективлары концерт программасы әзерләде. Һәммәгезнең талмаклар бәйрәм белән укучылар. Мәгариф өлкәсендә катнашкан һәркем һичшиксез бүләкләргә лаек. Бу бит киләчәккә бәйле зур хезмәт. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. 21 октября. Органный зал. Финалисты телепроекта «Голос». Эмиль Кадыров, Алла Рид и Шарип Умханов в вокально-театральном проекте «Голоса Градского». Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70.